Шунысы сөендірі соңғы елларда Россия төбәкләрендә эшләүче татар милли мәдәни автономияләре үз өлкәләрендәге яисә Татарстан хөкүмәте грантыннан тыш Россия президенты грант конкурсларына катнашып җиңү яулыйлар. Әлбәттә, төбәкләрдә эшләүче җирле автономияләрнең мондый саллы бәйгедә катнашып җиңүенең беренче сәбәбе һәм булышчысы ул федераль татар милли мәдәни автономиясенең ел сайын аларны Казанга җыеп остаханәләр һәм семинарлар уздырудыр. Шушы елларда гына да Мәскәү, Омск өлкәләре, Красноярск крае, Башкортстан татар автономияләре Мәскәүдән 2-3 миллион сумга якын грант тотып татар чаралары үткәрде. Пенза өлкәсендә татар яшьләре өчен узган бүгенге чарада Россия президенты грантына уздырыла. Күп төрлелектә безнең бердәмлек дип аталган марафон кысаларында узган иҗат мәктәбенә өлкәнең һәр районыннан һәм шәһәреннән дә вәкилләр катнаша. Бүген бирегә башка милләт вәкилләре дә чакырыла. Мне было очень интересно послушать, как делать вот эти проекты, потом уже как создавать свои влоги, как организовывать мероприятия. Сама атмосфера этого форума очень мотивирует и вдохновляет. Мне было очень интересно прям вот вживую в кругу одной команды пообщаться с представителями различных национальностей. Үч көн дәвамында егетләр һәм кызлар биредә Сура елгасы буенда гомер итүче халыкларның бәйрәм йолаларын, гореф-гадәтләрен өйрәнеп, үзара дустана мөнәсәбәттә яшәү серләре белән дә таныштылар. Результаты превзошли наши ожидания. Ребята очень довольны. Я со многими общался. У всех некий огонек в глазах появился. Все хотят работать, хотят продолжать общаться между собой. Ну, я считаю, что наша основная задача была все же сделать все для того, чтобы люди разных национальностей стали больше знать друг о друге. Бирдә яшьләр өчен төрле темага тренинглар һәм кызыклы остаханәләр узды. Башкарылган эшнең нәтиҗәсе белән кунаклар да, оештыручылар да канәгать. Сез булдырасыз, бик матур булдырасыз. Быел бик җаваплы ел. Безнең татар милләте өчен ул җан исәпне алу, бигрәк тә консолидация яшьләр ягыннан да, уллар ягыннан да бик кирәк эшләр. Шуңа күрә бергә дә алга таба шундый белем алу проектлары оештыруда практикалар дәвам итер дип ышанып калам. Пенза өлкәсенең татар автономиясе бу көннәрдә тагын бер зур чарага әзерлек эшләре белән мәшгуль. Биредә 21-23 апрель көннәрендә танылган галим, тюрколог Әдхәм Теничевның 100 еллыгына багышланган зур халыкара конференция узачак. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.